Алхамдулиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. عن أبي عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك كلمات. Ибн Аббас радыяллаһу анһу исемле сахабадан риваять кылына бу хадис. Бу безнең Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хадисләрдән. Бер вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәлам белән барганда ди, кайбер риваятта ул атта барганда инде бергә утырып, кайбер риваятта килә ул дөядә бергә барганда ди. Инде Ибн Аббас бу вакытта әле кечкенә булган, ягъни яшь вакыты булган инде, улан булган ди инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәссәлам шул Ибн Аббаска юнәлеп әйтә: "Я гулам" ди, ягъни я олан ди. Ягъни я бала дип тәрҗемә итсәк була, олан я бала дип мөрәҗәгать итә. Мин сиңа ди шундый сүзләр өйрәтәм ди. Менә бу күрсәтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәссәлам теге яшьләргә, балаларга игътина кылган. Ягъни әһәмият биргән аларның тәрбиясенә, шушы яшь буынны тәрбияләүгә. Менә монда мөрәҗәгать итә, я гулам ди. Я бала ди. Мин сиңа ди шундый сүзләр өйрәтәм ди. Ягъни әйтәсе килә, мин сиңа файдалы гыйлем бирәм ди. Файдалы гыйлем бирәм дип, шулай дип әйтеп, баланың игътибарын үзенә җәлеп итмәкче була. Ул әйтә: "Ихфазиллаһа яхфаз" ди. Аллаһны сакла ди, Аллаһ сине саклар ди. Менә бу Аллаһны ничек саклау? Ничек без Аллаһны саклый алабыз? Әйтәсе килә монда Аллаһның боерыкларын үтә, ягъни кушканнарын үтә, тыелганнарыннан тыел. Менә бу була Аллаһны саклау. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең динен тотсаң, әмерләрен үтәсәң, тыелган гөнаһларыннан тыелсаң, син була Аллаһны саклаган буласың. Һәм Аллаһ та сине саклар ди. Менә бу кечкенәдән шушы баланы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тәрбияли Аллаһ белән кальбен бәйләргә. Ягъни кечкенәдән күңелен юнәлтәсе килә Аллаһ субхана ва тәгалә. Аллаһның динен үтәр өчен, кушканнарын үтәр өчен, гөнаһлардан тыелыр өчен. Әйтеп тормый, бу бала үскәч әле аңлар әле, үзе юлын сайлар әле дими, юк, кечкенәдән тәрбияли. Һәм бу безгә үрнәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва без кечкенәдән яшь буынны, балаларыбызны, оныкларыбызны нәрсә тәрбияләргә тиешбез. Әй, үскәч үзе карар әле, үзе аңлар әле, пенсиягә чыккач укыр әле дип түгел. Ә кечкенәдән үк аңлый башлагач, без динебез турында, Раббыбыз Аллаһ турында сөйли башларга, өйрәтергә, өндәргә тиешбез. Кечкенәдән үк. Әгәр дә кечкенә вакытта сөйләнгән әйбер ул үлгәнчә хәтле исендә калачак. Без бит беләбез, менә ташка кырып әйбәтләп теге язып куйса, ул таш юкка чыкканчы анда калачак, ул беркайчан да бетми. Һәм шулай ук баланың күңеленә кечкенә вакытта кергән нәрсә, кергән менә шушы мәгълүмат диек инде, файдалы гыйлем, ул аның үлгәнчә хәтле исендә калачак. Чөнки менә күбегез олылар бит, олы вакытта булганда кергән гыйлем ул бик әзе генә кала. Шулай бит, үзегез зарланасыз бит, хәтер начар, бер нәрсә ятлап булмый. Шуңа күрә нәрсә яшьтән менә шушы яшь балага шушы дөрес дини гыйлемне, динебезне без бирергә тиешбез. Менә бу хадис безне шуңа өнди, Аллаһны сакларга өйрәтергә тиешбез. Ягъни һәр вакытта да Аллаһны истә тотарга тиешбез. Һәм бу күрсәтә, әгәр дә безне Аллаһ саклавын телибез икән, төрле бәла-казалардан име, Аллаһ Тәгаләнең саклавы ике төргә бүленә. Ул дөньяви, дөнья мәсьәләләрендә саклау, мәсәлән, тәнебезне, сәламәтлегебезне саклау, малыбызны саклау, анда караклардан, анда теге малыбызның кимүеннән, бәрәкәтсезлектән, анда яки анда балаларыбызны, туганнарыбызны төрле бәла-казалардан саклау, хәвеф-хәтерләрдән саклау. Аллаһ Тәгаләнең бер саклавы беренче бүлек. Икенчесе ул динебезне, иманыбызны саклау. Монысы мөһимрәк, чөнки бу безне мәңгелек тормышка илтә торган нәрсә без, иманыбыз, динебез. Әгәр дә менә шушы Аллаһның ике саклавын да без теләсәк, без Аллаһның кушканнарын үтәргә тиешбез. Аның менә шул куйган чикләрен сакларга тиешбез, шушы чиген үтмичә. Шул вакытта безне Аллаһ, Аллаһ саклаячак. Әгәр дә инде Аллаһка итагать итмибез икән инде, аның боерыкларын үтәмибез икән, Аллаһ Тәгалә безне сакламаячак. Безгә көтеп торырга кирәк инде Аллаһ Тәгаләнең газабын инде. Аңа күрә менә бу хадис аңлата безгә Аллаһның динен сакларга инде. Ихфазиллаһ таҗидһу туҗаһак ди. Аллаһны сакла ди, син аны каршыңда күрерсең. Каршыңда күрсен дигән мәгънәсе, ул сиңа якын булыр. Һәр вакытта да синең догаңа, догаңны ишетеп, догаңа җавап бирүче булыр ди. Әгәр дә без Аллаһ субхана тәгаләнең шушы хакларын сакласак инде. Ә әйтергә онытканмын, Аллаһның хакларын саклаганда бигрәк тә менә шушы Аллаһның хакларын саклау керә, ул таухидын инде. Без бит беләбез, иң бөек әмере ул таухид, Аллаһның хакын саклау. Шулай бит, аңа ширк кылмыйча, тиңдәшлек кылмыйча, бер үзенә генә гыйбадәт кылына. Бу иң олуг хукук. Без шушы Аллаһның хакын сакларга тиешбез. Аңа ширк кылмыйча, тиңдәшлек кылмыйча инде. Менә бу иң олуг хукук булып тора инде. Әгәр дә без менә шушы хакларын сакласа, Аллаһ субхана тәгалә безгә нәрсә? Җәннәт вәгъдә итә. Вал-хафизуна ли худудиллаһ ва башширил муъминин ди. Һәм шатландыр ди мөминнәрне ди, кайсылары ди шушы Аллаһның чикләрен саклыйлар ди Аллаһ субхана тәгалә Коръәндә әйтә. Менә шушы мөмин мөселманнарны шатландыра куша кем Аллаһның чикләрен саклый. Менә шушы гөнаһларын нан саклана. Аллаһ Тәгалә тыйган әмерләреннән тыела. Һәм шулай Аллаһ Тәгаләне гел истә тотырга чакыра. Инналлаһ мә'алләзина тәкау вәлләзина һум мухсинун ди. Дөреслектә ди, Аллаһ субхана ва тәгалә менә шушы үзеннән тәкъвалылар белән һәм изге гамәл кылучылар белән бергә ди. Әгәр дә без гел Аллаһны истә тотып име, Аллаһның хакын сакласак, аңа тәкъвалы булсак, Аллаһ субхана ва тәгалә безне дә истә булачак, безне гел саклаячак, догаларыбызга җавап җавап бирәчәк. Һәм шулай итә, дәвам итеп әйтә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи инде шушы нәсихәтен инде киңәшен, шушы файдалы гыйлемнәрен Иза сәәлтә фәсәлилләһ ди. Әгәр дә берәр мохтаҗлыгың булса ди, сора ди Аллаһтан ди. Без бит инде беләбез, һәрберебезнең ниндидер мохтаҗлык бар бу дөньяда. Шулай бит инде. Мохтаҗсыз кеше юк. Һәр кешегә дә нәрсәдер булса кирәк. Кемгәдер анда байлык кирәк, кемгәдер сәламәтлек кирәк, кемгәдер гыйлем кирәк. Кемгәдер анда яхшы машина кирәк, яхшы йорт кирәк, кемгәдер күңел тынычлыгы кирәк, кемгәдер бала кирәк анда, кемгәдер бәхет, сәгадәт кирәк. Һәрберебезнең мохтаҗлык бар. Менә иң беренче Аллаһтан сора ди. Шулай ук калебен шушы баланың Аллаһ белән бәйли. Иң беренче кешеләрдән сорама ди, иң беренче нәрсә Аллаһтан сора ди. Безнең менә мохтаҗлык нинди генә булмасын, иң беренче чиратта без Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Аннары гына инде сәбәпләренә керешергә тиешбез. Аннары вәйдәстәгәнтә фәстәгин билләһ ди. Әгәр дә берәр ярдәм кирәк була икән ди сиңа ди, иң беренче шушы ярдәмне шулай ук Аллаһтан сора ди. Без бит беләбез, берәр нәрсә эшләгәндә, берәр кая барганда берәр ярдәм кирәк безгә бит. Инде без җәмгыятьтә яшәгәч, кеше бер-берсен бер-берсез тора алмый. Шулай бит, бер-беребезгә мохтаҗбыз. Ә шушы мохтаҗлыкта да иң башта без Аллаһтан сорарга тиешбез. Аннары гына инде шушы кеше берәр нәрсә кодрәтле булдыра ала, ярдәм итә ала икән, шушы әмердә инде без аңа мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Әмма ләкин иң беренче без Аллаһтан сорарга тиешбез. Әмма дә ләкин кешегә мөрәҗәгать иткәндә аның шушы эшли алса гына без аңа мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Чөнки бит инде менә үткән дәресләрдә сөйләгән бар инде, менә кайбер кеше каберлекләрдән сорый, шулай бит инде, үлгән мәеттән. Ул бит инде үз үзенә дә ярдәм итә алмый анда, үзен дә саклый алмый, ничек инде аннан ярдәм сорап булсын. Менә бар шундый кешеләр, менә шушы каберлеккә барып, шушы каберлектән ялвара, сорый. Менә бу дөрес гамәл түгел. Бу аңа булдыра алмый, кодрәте җитми. Шуңа күрә менә бу дөрес гамәл түгел. Без кешедән сорарга тиешбез, әгәр дә шушы кеше шушы эштә кодрәте көче генә җитсә. Мәсәлән, машинаң ватылды ди, аны рәтләргә кирәк, иң беренче Аллаһтан сорый. Эй, Раббым, бер яхшы механиклар юнәлтсәң иде, яхшы кешеләр юнәлтсәң иде, шушы машинаны рәтләргә дип инде, хәерлесен насыйп әйләсәң иде. Аннары гына инде без эзли башлыйбыз яхшы механиктан. Әгәр дә алар рәтли ала икән, шуңа тапшырабыз инде. Шулай бит, аны булдыра алган кешегә генә мөрәҗәгать итәбез. Булдыра алмаганга мөрәҗәгать итмибез. Ничек инде без менә шушы мәетләргә, анда җыен кеше уйлап чыгарган иләһләрдән без сорыйбыз. Бу бит инде дөрес түгел, алар аны булдыра алмый. Шуңа күрә моңа тур игътибарлы булырга кирәк. Аннары белде, вә'ләм ди, әннәл уммәтә ләү иҗтәмәт галә ән янфәгука бишәйин, ләм янфәгука илля бишәйин. Кад кәтәбәһуллаһу ләк ди. И бел ди, шушы кечкенә балага мөрәҗәгать итеп әйтә, әгәр дә өммәт ди җыелса ди, сиңа берәр файдалы берәр файдалы гамәл, берәр файдалы эш эшләргә дип, аңа сиңа берәр файда китерәм дип җыелса ди, берни файда да китерә алмас ди, Аллаһ язганга кадәр генә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә күпме язды сиңа тәкъдирендә, шушы кешеләр, шушы өммәт сиңа файда китерә дип. Шуңа хәтлек кенә файда китерә алыр ди. Аннан артыгын эшли алмас ди. Һәм шулай ук ди, өммәт җыелып ди, وَإِنْ اجْتَمَعُوا عَلَى أَنْ يَضُرُّكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ ди. Руфиғат әкълам вә җуффат сухуф ди. Һәм бөтен өммәт кешеләр җыелып ди, сиңа берәр зыян саларга теләсәләр ди, алар ди Аллаһ Тәгалә язган хәтлек кенә зыян салырлар ди. Аннан артыгын зыян китерә алмаслар ди. Чөнки ди каләмнәр күтәрелгән, битләр кипкән ди. Чөнки без беләбез, Ләүхул Мәхфузда һәрберебезнең тәкъдиребез язылган. Шулай бит инде. Ул инде 50 мең ел элек язылып куелган инде. Артмый да, кимеми дә инде. Менә һәм менә шунда әйтә. Менә бу тәкъдир язылгач, безгә куркырга кирәкми. Менә шушы кеше миңа шушындый зыян китерә дип. Аллаһ Тәгалә язган икән, ул сиңа зыян китерә. Күпме Аллаһ Тәгалә язган микъдарда инде. Бу кеше язган икән сиңа, Аллаһ Тәгалә язган икән, берәр кеше сиңа ни файда китерә, Аллаһ Тәгалә язган микъдарда гына файда китерә. Менә бу безнең күңелебезгә тынычлык кертә. Берәр курку керә икән, ах, ничек итеп миңа начарлык кылыр икән дип уйлыйбыз икән, без искә төшерәбез. Аллаһ Тәгалә язган, нәрсә язган, шусы булачак дип инде. Аның өчен без кайгырырга тиеш түгел. Һәм шулай икенче риваятендә килә, шушы ук хәдискә инде. Тәарраф илаллаһи фирраха яърифука фи шиддә ди. Һәм шулай дәвам итеп китә инде. Аллаһны рәхәт чакта таны ди, авыр чакта ул сине таныр ди. Ягъни авыр чакта сиңа ярдәм итер ди, догаңа җавап бирер ди. Ни өчен менә монда бигрәк тә шушы яхшы, яхшы теге шатлыклы вакытта Аллаһны танырга чакыра? Чөнки гадәттә кешеләр рәхәт чакта Аллаһка кайтмыйлар, Аллаһка килмиләр. Шулай бит инде. Намазга кеше кайчан баса? Берәр кайгы, хәсрәт килгәч кенә. Шулай бит инде. Рәхәт вакытында анда акчасы күп, сәламәтлеге бар име, анда тегендә монда йөри, сәяхәт кыла анда, дөньядан ләззәт таба име. Ул Аллаһны бар дип тә белми. Намаз укырга кирәк дип тә белми, ураза тотарга кирәк дип тә белми анда, Коран укырга кирәк дип тә белми, изгелек кылырга кирәк дип тә белми. Нәрсә эшлисе килә, шуны эшләп яши. Шулай бит инде. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә берәр бәла-каза белән сыный икән, я берәр авырту чир белән яки авариягә очрап анда инвалид кала икән, ул Аллаһка кайта. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә турында уйлый башлый. Бу әлхәмдүлилләһ бик яхшы, әгәр дә мондый вакытта да әле Аллаһка кайтса инде. Әлхәмдүлилләһ. Әмма дә ләкин шушы яхшы вакытта ди, шатлыклы вакытында ди, Аллаһны танысаң, истә тотсаң ди, авыр чакта Аллаһ сине ди, истә тотачак ди. Авыр чакта Аллаһ Тәгалә догаңа җавап бирәчәк, Аллаһ Тәгалә синең белән булачак. Менә бу безне этәрә һәр вакытта да Аллаһны истә тотырга. Истә тотырга, Аллаһның кушканнарын үтәү, аның диненә чакыру, диненә өндәү калганнарны, менә шушы Аллаһның хокукларын саклау инде. Һәм шулай Аллаһ Субхану тәгалә Мухаммад сүрәсенең 7 аятында әйтә: "Я әйюһәлләзина аману ин тансуруллаһа янсурукум ва юсаббит акдамакум". Әгәр иман китерүчеләр дә бу иман китерүчеләргә мөрәҗәгать итә. Чөнки моны чын иманлы мөмин мөселманнар гына эшли ала. Әгәр дә Аллаһка ярдәм итсәгез, ди, Аллаһка ярдәм итәбез ничек? Әйттем бит, Аллаһның хакларын саклап, шулай бит, динен тотып, тыелганнарыннан тыелып, кушканнарын үтәп, шушы дингә калганнарны чакырып, өндәп, дәгъват кылып, шушы диннең таралуына ярдәм итеп өлешебезне кертсәк име, янсурукум ди. Аллаһ Тәгалә сезгә дә ярдәм итер ди, безнең хаҗәтләребездә. Әгәр дә безнең хаҗәтләребездә Аллаһның ярдәмен, Аллаһның саклавын телибез икән, без Аллаһка ярдәм итәргә тиешбез. Аның динен тотып, калганнарга шушы динне ирештереп, шушы диннең таралуына өлешебезне кертеп, һәм юсәббит акдамакум, һәм сезне ди ныгытыр ди шушы диндә. Без беләбез бит, Пәйгамбәр саллаллаху шушы диндә дә ныгытуыбызны сораган. Я мукаллибал кулуб, сәббит кальби аля диник, я калебләрне боручы, динин калебемне шушы динемдә ныгытсаң иде дип, диндә дә ныклык булырга кирәк, ныклы булырга кирәк һәм Аллаһ субхана тәгаләдән сорарга кирәк. Һәм белде, вәләм әннә ман ахтаака ләм якун лиюсибака. Һәм белде, әгәр дә берәр бәла каза килсә ди, Ул ди, сиңа килергә тиеш иде инде. Синең белән булырга тиеш иде шушы хәл ди. Вә ма асабака ләм якун лиюхтыйка, әгәр дә берәр нәрсә булмыйча калды икән, ди, бел, ди, ул синең белән булырга тиеш түгел иде. Мәсәлән, тормыштан мисал, мәсәлән, авария булды, ди, бәрелдең ди инде, имгәндең ди анда, машинаң ди, хәйран гына зыян салды ди. Белеп тор ди, менә шушы авария синең белән булырга тиеш иде, Аллаһ Тәгалә язган. Моннан берничек тә качып булмый иде, Аллаһ Тәгалә язган. Һәм бел ди, чүт кенә авария булмыйча калды ди, син кырыйга чыктың ди, бәрелмичә калдың ди, бел ди, шушы авария синең белән булырга тиеш түгел иде ди. Бу нәрсәне нитә? Ә, шулай ук тәкъдиргә әйләнеп кайта. Берәр нәрсә булды икән инде безнең белән, берәр начар хәл име, берәр бәла казанды. Бу булырга тиеш иде безнең белән. Моның өчен тә үкенергә, ах, болай иткән булсам, әзрәк кырыйга гына алган булсам, булмый калыр иде дип әйтә алмыйбыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә язган, бу булырга тиеш инде. Аллаһ Тәгалә 50 мең ел элек уже язып куйган безнең белән шушы хәл буласы турында. Яки булмыйча калды чүт кенә авария, без Аллаһ Тәгалә шөкер әйтергә тиешбез, Аллаһ Тәгалә булдырмаган шушы бәла казаны, шушы юл фаҗигасын. Вәгъләм ди, бел ди, әннә наср мә'ас сабр ди. Бел ди, Аллаһтан ярдәм килә сабырлык белән ди. Һәм бу шулай ук сабырлыкның әһәмияте турында күрсәтә. Безгә менә Аллаһтан ярдәм өмет иткәндә сабыр булырга кирәк. Шушы бәла казаларына, төрле үзебез белән булган начар хәлләргә, ни, төрле авыр сынауларга сабыр булырга тиешбез. Шул вакытта гына Аллаһның ярдәме киләчәк инде. Аллаһ Субхану тәгалә Коръәндә дә әйтә, сабыр булучыларына ди, әҗерне хисапсыз бирәм ди. Чөнки сабыр булу бик авыр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы сабыр кылучыларына да әҗерне хисапсыз бирәм ди. Инналлаһа мә'ас сабирин ди. Дөреслектә Аллаһ сабыр булучылар белән ди. Аллаһ Тәгалә сабыр булучылар белән булам ди. Инналлаһ юхиббу сабирин ди Аллаһ Тәгалә шулай Коръәндә. Мин сабыр булучыларны яратам ди. Чөнки сабыр булу бик авыр ул. Чөнки берәр начар хәл булса, бәла каза килсә, зарлана башлыйбыз. Ах, нишләп тегеләй итмәде инде, намазын да укыйм инде, нишләп болай булды соң инде минем белән. Кешеләргә дә ярдәм итәм инде, зарлана башлыйбыз, сабыр итмибез. Ә без сабыр итәргә тиешбез. Әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл. Нәрсә генә булмасын, Аллаһка мактау дип, без бер нәрсә әйтмәскә, әлхәмдүлилләһ дияргә кирәк. Чөнки ни вәмә нинди генә бәла каза килмәсен ди, үзегезнең кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһларыгыз аркасында килә ди сезгә ди бәла казалар. Без белергә тиешбез, Аллаһ Тәгалә җибәрми, ә үзебезнең кулларыбыз белән эшләп алган гөнаһларыбыз аркасында килә менә бу бәла казалар. Үзебез гаепле менә шушы начарлык килүдән. Һәм шуңа күрә зарланырга кирәкми. Эх, нишләп шулай булды соң инде? Нишләп болай булмады соң? Нишләп тегеләй эшләмәдем, эшләмәдем соң инде дип без зарланырга тиеш түгелбез. Без үзебез гаепле. Шулай ук ваннал фараҗ ма'a карб ди. Шулай ук ди, кайгыдан соң шатлык килә ди. Без беләбез бит инде. Әйтеп бетерим инде. Ванна ма'ал усри юсра. Авырлыктан соң җиңеллек килә ди инде. Бу Аллаһ Тәгаләнең кагыйдәсе инде тормышта. Авырлык килде икән, авырлыктан соң җиңеллек килә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә, инна ма'ал усри юсра, инна ма'ал усри юсра. Дөреслектә ди, авырлыктан соң җиңеллек килә ди. Дөреслектә ди, хаклыкта ди, тагын кабатлап әйтә Аллаһ Тәгалә, авырлыктан соң җиңеллек килә ди. Тормыш менә шулай бер авырлык килә, җиңеллек килә, шатлык килә, кайгы килә. Бу Аллаһ Тәгаләнең кагыйдәсе инде. Аллаһ Субхану Тәгалә монда безне әйтә, тынычландыра. Һәр вакытта да кайгылы, гел борчу мәшәкать кына бармый ди. Аллаһ Тәгалә бирә безгә авырлыгын, аннан соң бирә җиңеллеген. Аллаһ Тәгалә бирә кайгысын, аннары бирә шатлыгын. Һәм менә шушы кайгыда да, авырлыкта да нәрсә сабыр булырга кирәк. Сабырлык булса, Аллаһның ярдәме киләчәк инде. Менә бу зур васыять, әле бу зур кешеләргә, әйме? Шулай бит? Әле моны уйларга, фикерләргә, гамәлдә кулланырга безнең авыр, безнең безнең өчен бик авыр. Ә пәйгамбәр саллаллаһу кечкенә балага шундый зур мәгълүмат, шундый зур файдалы гыйлем сөйли. Күрәсезме, бу күрсәтә яшь буынны, балаларны тәрбияләүгә зур әһәмият бирергә кирәклеге турында. Менә шуңа күрә балаларыбызны, оныкларыбызны менә шул динебез турында сөйләргә кирәк, вәгазьләргә кирәк. Шушы файдалы гыйлемне аларга да ирештерергә кирәк. Һәм кечкенәдән үк балаларыбызга калебләрен Аллаһ белән бәйләргә өйрәтергә кирәк. Куркытканда да нәрсә, о, бабай килә анда, тыңламасаң бабай килә, конфетыңны тартып ала анда, я көтеңне мәтмә итә дип түгел. Аллаһ Тәгалә күреп тора, Аллаһ Тәгалә бу гамәлеңнән риза түгел. Аллаһ Тәгалә нәрсә, әзрәк сиңа шелтә дә белдерергә мөмкин дип Аллаһ белән куркытырга кирәк. Анда нинди караңгы бабайлар, бүреләр, этләр белән түгел. Һәм шулай гамәлне эшләгәндә дә Ихласлыкны өйрәтергә тиешбез. Менә кешеләр нәрсә әйтер инде, начар эшләдем бит, кешеләр мактамас дип түгел. Аллаһ Тәгалә күреп тора, Аллаһ Тәгалә бу гамәлеңнән риза булмый, кабул итми, әҗер саваплы булмыйсың, җәннәткә кертмәскә мөмкин шушы гамәлең белән дип, менә шушы рия белән тәрбияләргә тиеш түгелбез. Кеше кеше белән бәйләп, Аллаһ Тәгалә белән бәйләп тәрбияләргә тиешбез балаларыбызны, шушы яшь буынны. Гел Аллаһ белән бәйләнергә тиеш. Өйрәткәндә дә, өндәгәндә дә Аллаһ белән куркытып, Аллаһ белән шатландырырга. Шушы эшне эшләсәң, Аллаһ Тәгалә сиңа җәннәт бирер, Аллаһ Тәгалә яратыр, Аллаһ Тәгалә саклар, Аллаһ Тәгалә сораган һәрбер нәрсәңне бирер, шушы гамәлне эшләсәң дип. Менә шул вакытта без пәйгамбәребез өйрәткәнчә дөрес итеп тәрбияләгән булырбыз. Һәм инде Алла субхана тәүфик бирсен, үзебез дә шушы алган файдалы гыйлемнәр белән гамәл кылырга һәм инде булдыра алганча ирештерергә шушы балаларыбызга, оныкларыбызга шушы алган файдалы гыйлемнәрне. Субханaka Аллаһ бихамдика ва ашһаду ан ла иляха илля анта астагфирука ва атубу илейк.